Бүгін бізде студияда популяр жырлар авторы Эльвира Ахметова, шулай ук Гүзәлия һәм җырчы Игорь Дмитриев. Алар буш кул белән килмәгәннәр, яңа җыр алып килгәннәр. Әле менә табадан гына төшкән җыр диделәр. Шуңа күрә без сөйләгәнче үзләре сөйләсеннәр әле. Җырның иң элек сүзләре туа диләр иде. Шуңа күрә Эльвира Фанисовна сүз авторы буларак җырның идеясе, ни өчен бу җыр язылды, менә шулар турында сез сөйләп үтегез әле. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, радио тыңлаучылар, телевизор караучылар. Без бу җырны фәрештәләр иңнәрдә дип атадык. Бу җыр бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашкан ир-егетләребез, инеләребез, абыйларыбыз, әтиләребезгә багышланган. Бу җырны язганда Гүзәлия белән без сүзләрен дә көендә язганда җылы-җылы яздык. Фәрештәләр иңнәрдә ни өчен? Менә һәр кеше туганда аның белән фәрештәсе барлыкка килә, аның фәрештәсе килә аның янына. Һәм бу фәрештәләр безне гомер буена саклыйлар, яклыйлар. Ә инде юл кырында безнең ир-егетләребезне бүген Аллаһ Тәгалә һәм фәрештәләр саклый. Туган нигездә, туган йортта аларны әти-әниләре, гаиләләре көтә. Һәм аларның хәйр фатихасы, дугасы yol kırındağı ир-егетләребезгә барып җитеп, аларны саклый. Бу идея менә шушыннан туган. Гүзәлия, менә инде көйне язганда ничегрәк булды? Менә көй үзеннән үзе туа диләр бит кай вакытны. Нада шундый ситуация булды? Әйе, мин гел интервьюларда да кабатлыйм, җырның һәрбер сүзнең, текстның аның көе бар. Әйбәт текстның көе дә бик тиз Ходай Тәгалә бирә, бик тиз ул көйне. Бу җырны тудырганда да biz шундый җиңел иттереп килеп чыкты. Ул сүзләре дә тиз язылды, аның көе дә, һәм инде аранжировкасын эшләүчесе дә бик тиз табылды, Юра Федоров булды. Ә инде җырчысына килгәндә без уртак фикер булды ул безнең, берничә башкаручы арасыннан biz менә Игорьне сайларга булдык. Карагыз әле, фәрештәләр иңнәрдә дигәнне ике төрле мәгънәдә аңлап була. Бу инде безгә туганда ук уң як фәрештәбез, уң як җилкәбездә утыручы һәм сул як җилкәбездә утыручы фәрештә дисәк, һәм әле күчерелмә мәгънәдә безнең уң канатыбыз, сул канатыбыз фәрештәләребез, әти, әниләребез. Әнә шул мәгънәдә дә аңлап була. Эльвира, әлбәттә, менә бу җыр сүзләрендә шундый бер җөмлә бар. Әнием тәрәзгә бага-бага мине дуга белән көтә дигән. Безнең әниләребез, алар шушы дөньядагы безнең фәрештәләребез, әниләребез исән булганда, аларның хәйр дугасы ерак-ерак меңләгән километрлар аша да барып җитеп саклый безнең ял кырындагы егетләребезне. Менә шушындый иҗади тандем Җимешен тудырган иҗат җимешен Игорь Дмитриев сүз сиңа башкарып үтәле.